сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Янәдән эфирда мин Роза Хайруллина һәм инде үземнең матур, кызыклы мавыктыргыч репортажымны мин сезгә эшләргә керештем. Дуслар, үзегез экранда күреп торасыз. 15 ел. Чынлап та 15 ел дәврендә сәхнәләребездә гөрләп, матур итеп иҗат иткән иҗади гаилә, талантлы, берсеннән берсе күркәм шәхесләребез. Якташыбыз Илдар Хакимов һәм Гүзәл Уразованың бүген Уфа шәһәрендә шушы яшьләр сараенда матур юбилей, үзләренең юбилейларына багышланган грандиоз тамашасы, дуслар. Шуңа күрә бу тамаша аеруча зауыклы, аеруча кызыклы булачак. Игътибарлырак булыгыз, дуслар, экраннар яныннан китмәгез. Мин Роза Хайруллина сезгә һәр даим иң кызыклы мизгелләрне җиткерергә әзермен. Гитарда гына уйнап булмый шул. Яшькә ташырга кирәк. Шулай итеп, бәйрәм булгач бит, бәйрәм булган тиш. Монда пакет зур, конечно. Моның эчендә нәрсә дип беләсез? iPhone инде, iPhone. Гүзәргә яңа iPhone 8-не. Шуңа күрә әле Гүзәр үзе белми. Бүләк булып калсын, инде сер булып калсын әле. Шулай киттек. Кстати, 7 мартка Илдар никах көне буларак бүген безнең бәйрәм. Шуңа күрә менә кефир алып кирде һәм бәлеш. Bir çıksam güzel nedir? Kuşaklaşkan mujiklar tegine kuymağa pilgenler üstten hatınlar kuymağa çıkan balarının nasıl anda полный туй бәйрәм анда вообще. Кичә бәйрәм башланды инде ул кичә Уфада. Бит там точно бәйрәм башланды. Мин инде ашыккан идем, как раз тутып төшкән. Икенче этаждан төшә алмыйбыз дип кычкырышалар үзләре. Менә биреп төшердек диләр. Тәйтмәгә алып килгәннәр. Күч хәл белән güzel 10 минут бәйнә күчкә алып кирдек сәхнәдә. Золдан. Уфа инде менә шулай. Шуңа күрә әйтеп булмый. Күпме вакыт барыр концерт. Син программа язасыңмы? Неләрне язасыңмы? Средний, быстрый. Вот я быстрый, Ауразова. Быстрый видно. Яздым. Анда теге. Зулап торалар. Мен аны Син беренче бүлекне. Бу беренче бүлек булды. Mında benim iki saksafonum var. Birisi altovi saksafon diye atala. Bunisi indi sopran saksafon. Tavuşlar sopranınıqı yuqarıra, altınıqı qalındıran. Şunun bilan ayırması. 1 2 3. Oh. Иртәгә безнең Уфа 9-ы Стәрлетамак, 10-сы без Самарада дуслар. Илари после 9-го со школы уйдет. Ого, biz үзебез белмибез аны. Әле белмибез әле дуслар. Мактанган күк булмасын. Үзем
стилист, өзім визажист, өзім парикмахер. Жырлайм, бейім, керек болса сөйлейм. Жоқ, шынында алай болмаса бит өзің белән 3-4 кеше йөртәсе булыр икәндә. Шуңа күрә, юк, миңа рәхәтләнеп тамашачы белән аралашу үзе бер зур бәхет. Шуңа күрә макияж ясарга мин көндә яратам. Дуслар, монда бер эфир бара. Туры эфир. Монда кыек эфир ни өчен дигәндә ул башта төшерә, аннан соң гына күрсәтә. Сәлам, дуслар. Присоединились. О, 153 кеше безнең белән. Дуслар, менә сорыйсыз бит әле, нинди бүләк? Күрсәттең бит инде шуны төшенәлгән җагын күрсәтмәгән ичмасам. Просто матур иде ул. Мотор иде яны. Тагында бар инде. Кичкенәләре. Гүзәл нәрсә, Илдар нәрсә бүләк итте дигәннәр, Илдар миңа 8 мартка никахка ни пәрәмәш бүләк итте дип әйтте. Әйттем, дөрес бит инде. Юк, дуслар, ни пәрәмәш дип. Пәрәмәш түгел, просто ни күреп калдым да инде. Рахмат җаным, ошсы килгән яшен анда дөресен әйткәндә. Ошсы килгән. Нишизм ул кисточка белән. Тонна накладываю. Кем әйтмешли теге? Тонна түгел, просто штукатурка. Ну, тонна дип әйтәләр. Штукатурканы салдыр әле дип. Юк инде ул штукатурка. Штукатурка стенада була. Бездә ул макияж. Сәлам, якташкаем, бардаякларыннан сәлам сиңа менә Уфада пробка концертка ашыгабыз. Бездә пробкада килдек. Пробка шулай. 40 минут килдек. Монда үзәктә генә идек. Соңга калсагыз языгыз, без концертны бераз кичектереп торабыз. 1 ярым сәгать. Сез килеп җиткәч, башлагыз дигәч башларбыз. Где вы сегодня? Мы сегодня... Без бүген юбилейкада. Дворец молодежи. Дворец молодежи, да. Ул юбилейка дип, гүзәл юбилейка дип инде аны. Теге сиңгән бит инде. 14-15 ел шунда эшләгән. Без инде гомер буе шунда киләбез бит. Яратып сагынып шуңа юбилейка дип истә. Турунтайышка сәлам, минем Миле авылдаш язган менә. Авылдашларга сәлам. Турунтайышлар гомумән актив кешеләр. Шуңа күрә мин нык яратам сезне. Каян инде шәһәрдә булсак та, без Турунтайыштан дип килгән кеше була ул һәр вакыт. Шуңа күрә рәхмәт сезгә, безнең белән һәр вакыт үрнәк, терәк булганыгыз өчен, ярый. Әйтергә кирәк, дуслар, концертның сыйфатында, концертның ни дәрәҗәдә яхшы үтүендә әлбәттә сәхнә бизәлеше дә бик зур рольны уйный. Менә үзегез күрдегез, башта бу сәхнәдә бер нәрсә дә юк иде, бар нәрсә коробкаларга тутырылган иде. Һәм инде менә үзегез күреп торасыз, нинди матур, затлы, күңелле сәхнә бизәлеше. Чынлап та, дуслар, ни тиклем сәхнә матур бизәлгән, шул тиклем тамашачыларга да яхшы энергетика, матурлык ныграк һәм күбрәк барып җитә. Шуның өчен әйтәсе килә инде, матурлыкны күрә белеп яшик, дуслар. Ә инде артистларыбыз сезгә әлбәттә чын күңелдән шушы матурлыкны үзләренең күңелләре сәхнә бизәлешләре белән һәрдаим тырышып бүләк итеп яшәсеннәр. Гомумән иҗат дөньясында бергә булыйк, дусларым.
Дуслар, сәхнә артында һәрвакыт артистларыбыз үзләренең чыгышларын әзерләнә. Бу инде безнең Наилә әфәнде була, Гүзәл Уразова Илдар Хакимов төркемендә. Biz аны башта алып баручы итеп күрдек. Аннан соң музыкант итеп, пародист итеп һәм бүгенге көндә син музыка коралларында уйнаучы булып торасың, шулаймы? Хәерле кич, Наил. Белүемчә син пародист булып эшләдең. Кайсы бер сезоннарында шулай бит? Һәм иң менә яратып башкарган пародия роле кем булды ул? Кемне сөйләп күрсәтергә телисең син хәзер безгә? Иң беренче минем пародияда Уфада күрсәттем мин Айдар Галимовны. Айдар Галимов, Салават Фәтхетдинов. Менә хәзер мин өйрәндем Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановны мин пародия күрсәтәм. Әй, менә кара әле, Наил. Әйдәле нәкъ Рөстәм Миңнеханов булып, син безнең хатын-кызларыбызны 8нче мартта котлап китәлем. Син әзерме? Әзер. Киттек. 1 2 3 тыңлыйбыз. Игътибар дуслар. Президент үзе, Татарстан Республикасының президенты үзе сезне шәхсән котлый. Добрый вечер, уважаемые зрители, люди, человеки. Я никак не мог не поздравить наших красивых дам с таким замечательным праздником. Это как 8 марта. Это очень веселый и замечательный праздник. Желаю вам счастья, здоровья и побольше вас любили мужья. Бәхетле булыгыз, любите друг друга и будьте любимым. Молодцы, бәйрәм белән. Менә шулай. Браво, афәрин, Наил дип әйтәсе генә килә. Шәп, шәп, шәп. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сәр дип кенә тапшыруын тамашачылары, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовның барыды хит җырларыннан торган юбилей концерты бик кызу, бик шагу, бик күңелле бара. Чынлап та, халыкның мәхәббәтен күптәннән яулаган көчле иң җырларны гына сайлап алар бүген үзләренең бәйрәм көнендә бер дигән грандиоз тамашаларын сезгә бүләк итәләр. Һәм инде без дә әлбәттә бу тамашадан сезгә иң кызыклы, иң матур мизгелләрне төшерергә керештек. Сәр дип кенә тапшыру Роза Хайруллина, Туган тел телеканалы. Дуслар, безнең белән һәр даим бергә булыгыз. Чөнки безнең белән һәрвакыт күңелле, зауклы, үзенчәлекле һәм көтелмәгән гримеркалар, көтелмәгән хәлләрне без сезгә барсында туп бишәшкә күрсәтәбез. Ох, Илдар, менә күрдегезме? Дуслар, әйттем, көтелмәгән хәлләрне без сезгә күрсәтәбез. Әйе, ничек хәлләр, Илдар? Сәлам, беренчедән хәерле кичләр. Сәлам, хәерле кичләр. Хәзер чыгасыңмы син? Без Гүзәл белән, Муса белән бергәләп җырлар җырлыйбыз. Халык җырлары. Без синең белән гамәнәле дәвам иттербез. Әлегә инде сәхнәгә сатабыз. Ой, бик матур, бик зауклы костюм. Ничә сум тора, Илдар? Мин белмим, хатыннан сорарга кирәк. Безнең Гүзәлдәме бөтен финанс мәсьәләләре? Финанстан түгел, хатын тиктерде. Акчаны син түлисең, ул түләде. Акчаны да ул түләде, шуңа мин белмим. Ярый, Гүзәлдән сорап китербез. Да сорамыйм да. Менә кирәк кем бар? Яхшы бит, нормально. Ул сайлый, үзең теге әйтәсеңме соң, миңа менә мондайрак төс кирәк. Әлбәттә, юк, әйтәм, әлбәттә, миңа бу төс ошап бетми, анасын менә бу җире ошап бетми дип әйтү ни бар? Күбесенчә теге бөтен конструкциясын алар бик тырыштыралар үзләре стилистлар белән. Мин андай беләдә бик теге нитмим, теге стильдә разбираться итмим, теге киемнәрдә. Мин техника ягыннан күбрәк яратам. Уфада туып үскән җегет. Рихард Вагнер исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, гражданин мира. 18 ел буена Германия консерваториясында укытучы, профессор, үзебезнең знаменитый Муса Маликов бүген безнең белән. Свистун, молодец, давай тагын бер. Яраталар үзеңне сагынганнар, танымадылар башта үскәнсең.
әле яшьләр мәдәният сараенда бар халык тын калып, сихри Гүзәл Уразов һәм Илдар Хакимов башкаруында үзебезнең татар халык җырларын тыңлап утыра. Ә кем уйный дип әйтәсезме? Үзебезнең якташыбыз, горурлыгыбыз Муса Маликов аларга әле үзенең матур көйләрен уйнап тора. Ә инде Гүзәл Уразов һәм Илдар Хакимов ширатлашып, менә халкыбызга халык яраткан халык җырларын күңел түрләреннән чыккан барлык моңнарын түкми чәчми бүләк итәләр дуслар. Тыңлап китегез әле. Сихри моң. Туған жеріне бизеп сәрмәсән, оралып оңасың. Ярларға түгел дулқынлары, ирәккә оңасың. Моңсыз қалар едім сірмәсән, білмәгәндә сені қашан. Почетной грамотой Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан награждается Хакимов Ильдар Равилович за значительный вклад в развитие культуры и искусства Республики Башкортостан. Председатель Государственного собрания Константин Толкачев. Почетной грамотой награждается Хакимова Уразова Гузель Аскаровна, также за значительный вклад в развитие культуры и искусства Республики Башкортостан. Константин Толкачев. Biz sizden bilen şu yılını birgelep öttik. Hem Allah'a şükür biz bunda İldar bunda biz gelmeyin. Başkırtıstan kelime bulup yürüme, gururlanıp yaşayın dostlar. Şuna göre rahmet yazın. Barşanızga bizni sonlamanımız için. Dostlar, bu böleklerde bizden yine ölüş tugul, bizden yine atalışıp tugul. Sizden tamaşaçılarının ölüşü de bek zor. Şuna göre şın ko'ngildan boş yiyip, mana şu 15 yıl bizden konsertlarimizga yürügen tamaşaçılarımızga rahmet bildirasiz. O'zgalar rahmat do'stlar birga bo'lgani uchun. Hali bizning bugun nikahimizga 16 yil. Bugun naq shu kunda ilanishgan. Hürmetli dostlar, şulay итеп Гүзәл Уразова Илдар Хакимов концертында репортажны без дәвам итәбез. Һәм инде беләсезме, монда рус эстрада артистларын да күрдем дисәм, һич тә ялгышмыйм. Дмитрий Нагиев басып тора. Хәерле кичләр, добрый вечер. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Дуслар, таныдыгызмы, юкмы, безнең якташыбыз, шулай горурлыгыбыз, Нур театры актеры Рөстәм Салихов. Хәерле кичләр, Рөстәм, үзебез шәйләйсен, нәшик инде синең белән. Сәлеметсез, хәлләр ничек? Безнең хәлләр яхшы, сезнекеләр дә бик яхшы бугай. Күреп торам, Рөстәм, үткән елларда да күзәттем, син инде алып баручы булып эшләгән идең Гүзәл белән Илдарда. Быел да син аларда алып баручы һәм талантың арта, сәләтләрең арта. Без сине тагы да яңа якларыңны ачабыз, пародиялар ясый башлагансың. Үсәбез. Ну, гомумән мин алып баручы түгел, мин актер. Беренче яктан мин 15 ел буе театрда эшләдем. Шуңа күрә мин рәхмәтлемен Гүзәл Илдарга, алар миңа мөмкинлек бирә. Мин рәхәтләнеп шаярам, төрле образларга керәм. Аларга зур рәхмәт. Гомумән алар белән эшләү, менә кешелек сыйфатларына килгәндә, аеруча нинди сыйфатлар өчен син аларны хөрмәт итәсең Гүзәл белән Илдарны? Ну, әлбәттә, иң беренче урында талант.
талант. Миңа юлда гел уңайлы кешеләр очрый. Мен эстрадага чыгуга иң беренче кеше булды ул Айдар Галимов. Мин аны телевизордан гына караган идем, иң беренче аның белән сәхнәдә эшләдек. Шуннан соң инде менә Гүзәл Илдар белән миңа алар белән эшләү җиңел, чөнки халык күп аларга йөри бит инде. Халык күп булганда залда уйнавы, яшәү җиңелрәк миңа калса. Ну, Гузель, это, конечно, супер. Обычно у нас в программе шоу «Голос» поворачивается одно кресло, 2 или 3. Здесь все повернулись. А это значит, Гузель Уразова проходит дальше. Гузель Уразова проходит дальше. Дальше Нагаев, что ли? Это Зифа Нагаева. А я Рустам Салихов. Ой, Нагия. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Гузель, скажи, пожалуйста, любишь меня? Это можно не снимать. Люблю ты, люблю ты. Сюда пройду. Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, Альбина. Альбиночка, вам скромный вопрос. Альбина, хочешь меня удивить? Нет. Боюсь. Не бойся, все хорошо. Спой, пожалуйста, песню. Ой, нет, не знаю. Почему? Есть же очень красивые песни, да? Ромашкалар, титири-ти-ти-ти. О, привет. Как тебя зовут? Рафаэль. А тебя как зовут? Ильдар, Рафаэль и все-все-все дети, которые здесь. Сегодня специально для вас шоу «Голос». Дети, встречайте Гузель Уразова! Беренчедән хәерле кичләр Гүзәл, без Илдар белән сөйләшеп киттек. Инде ничек кәефләр? Гомумән, ничек син үзеңне бүген хис итәсең Уфа сәхнәләрендә? Хәерле кич. Беренчедән бөтен Уфага зур рәхмәт. Бәйрәм алды дип тормаганнар, бәйрәм көннәре заллар тулы, шыгырым, алкышларга күмәләр, чәчәкләргә күмәләр. Гомумән, менә шушы юбилей сезоныбыз, чыннан да алтын сезоныбыз тарихка кирип калырлык, Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Сөендем барсын күреп. Әзрәк дулкынлану да бардыр инде, чөнки әлбәттә без һәрбер концертыбызга инде җаваплы карыйбыз. Бигрәк тә Уфа тамашачысына без җаваплы карыйбыз, чөнки алар бер яктан таләпчән булсалар, алар икенче яклап бөтен сәнгатьне энәсеннән җибенә хәтле дип әйтәләр бит әле менә. Ишеннән туйымлап, бөтен сәнгатьне аңлап, дөрес бәя бирә белгән тамашачы һәм шундук зурлап куя торган тамашачы. Шуңа күрә безнең өчен бүген сезнең белән булу зур бәхет. Сезнең бу концертларыгыз күп санлы тамашачыларның соравы буенча оештырылган концертлар. Сез бит инде бу юбилей концертларын ноябрь айларында гөрләтеп уздырган идегез. Әйтегез әле, бу менә ничек сезгә язалармы, әйдәгез яңадан килегез дип администраторлар аркылы беләсезме сез халыкның сезне янәдән күрергә теләгәннәрен? Каян билгеле була бу һәм ничек оештырыла? Әйе, чыннан да көз көне заллар тулы, шыгырым тулы иде, урыннар юк иде. Шуңа күрә без инде анда ук тыйымлаган идек, хис иткән идек, киләсе бар өстәмә концертлар белән дип. Ләкин безнең инде алдан эшләнә бөтен концертлар. Шуңа күрә без инде менә шушы март айларына планлаштырып, көннәр калдырып, менә бәйрәм көннәренә туры килде, бигрәк тә икеләтә зур бәйрәм булды бит инде бу юлы. Өстәмә концертлар белән килдек һәм социаль челтәрләрдә бит яхшы эшләп тора. Инстаграмнар, ВКонтактелар, төрле социаль челтәрләрдә язалар. Килегез, без күрми калдык, карамый, җитешми калдык, без каядыр китеп калдык, эштә булдык дигән кешеләр бик күп язалар. Шуңа күрә без инде сизәбез, аңлыйбыз һәм менә алар соравы буенча яңадан килдек. Гүзәл, менә әйтеп китегез әле, социаль челтәрләрне үзегез кагылып киткәч, бу темагаймы үзегез укыйсызмы комментарьлардан, үзегез һәрберсенә җавап бирәсезме? Өлгергәннәрен. Менә тиз генә мин кергән чакта комментарьларны күреп өлгерсәм, мин җавап биреп куям.
Бик күп язалар. Рәхмәт. Шундый актив булулар өчен зур рәхмәт әйтәсем килә тамашачыларга. Актив булу ул этәргеч. Безгә нинди дә булса алар фикерләрен әйтәләр, теләкләрен белдерәләр. Без шуңа күрә анда да әлбәттә күз салып, колак салып, алардан шуннан да нәтиҗә алабыз. Шуңа күрә языгыз дуслар, җавап бирмәсәм дә мин һәрвакыт сезгә рәхмәтлемен. Нинди генә комментарийлар булса да, без һәрвакыт барсында фильтр аша уздырып, инде колак салып куябыз. Бүгенге көндә 15 ел дәврендә шаулап гөрләп иҗат иттегез, шундый зур нәтиҗәләргә ирештегез, шундый дәрәҗәле кешеләр, шәхесләр дисәм дә һич тә ялгыш булмас, әйбәт. Ә менә уйлап куйганыгыз юкмы, гүзәл Илдар? Берегездән башка менә гүзәл син Илдарсыз, Илдар гүзәлсез. Шушы дәрәҗәгә, шушы ничек дип әйтим, шушы баскычларга менеп җитә алган булыр идегез микән? Уйлаганыгыз булмадымы моның турында? Әлбәттә юк. Менә бүгенге көндә Илдар минем терәгем. Беренче көннән бирле ничек атлап киләбез. Минем һәрвакытта бүтән булган киңәшчем, минем җаным, минем яраткан кешем, балаларымның әтисе, минем коллегам шул ук сәхнәдә. Ул минем бүтән нәрсә, ул безнең продюсерыбыз, театрыбызның директоры. Шуңа күрә әлбәттә Илдарсыз мин бу эшне эшләгән нәтиҗәле эшебезнең берни дә киләчәген күрмәс идем. Ул шундый терәк булып безгә һәрвакыт үз сүзен әйтеп тормаса, шуңа күрә рәхмәт сиңа җаным. Бүген бит әле дуслар әйтергә кирәк, 7 март аларның бүген никах көннәре һәм бергә матур итеп яшәүләренә, кулак-кул тотынышып һәм иҗат итүләренә 16 ел шулай бит дуслар. Әйе. Гүзәл. Гүзәл, гомумән бүлешеп китә әле хәтереңдәме Илдарның, синең Илдарны беренче тапкыр күрүең, нинди хисләр кичердең? Бу сиңа ошадымы беренче күрүдән? Әллә инде тора бара гына хисләр уяндымы? Ой, мин шул хәтлем гашыйк булдым. Аңа беренче күрүдә ул бит мине күрмәгән иде башта. Ул мине ишетеп кенә белгән инде. Ә мин беренче тапкыр аны ул сәхнәдән җырлагач, мин тамашачы буларак утыра идем залда. Һәм мин аны беренче тапкыр шулай күрдем. Аның әнкәйләр сабырлыгы дигән җыр җырлады ул. Һәм исләреңә төшәрмен бер дигән җыр җырлады. Шуңа күрә әйтәм, точно искә төшәр бу җегет, берәр мәртәбә танышасы бар дип уйлап куйган идем шул вакытта. Шулай итеп, гомерлек минем юлдашым булып калды, Аллага шөкер. Илдар, син Гүзәлне беренче тапкыр күргәч нинди хисләр кичердең? Беренче күрүдән гашыйк булдым дип әйтә аласыңмы соң менә? Мин бик шатландым, бик сөендем. Нишен дигәндә, мин аны әйтәм бит, беренче тапкыр ишетеп кенә белә идем. Радио эфирларында көне-төне аның тимәсен тик күзләрем, синең серең, узак яшәнгән җырлары бик популяр булып әйләнә иде. Мин хәтта теге шул татар радиосын тыңлап, ничектер төне яткач магнитофон кассетасы кабызган күп, уйный да җибәрә, йоклап китә алмыйм, саташып бетәм, сөндерәм, тагын уйный. Шундый дәрәҗәгә җиткән идем. Шуннан да аның тавышына, җырларына гашыйк булган идем. Һәм үзем күргәнем юк бер төрле. Шуннан соң беренче тапкыр менә бит ул Гүзәл Уразова, менә Гүзәл Уразова килә дигәч, мин шаккаттым әйтәм, чынында шул микәни? Мин теге зуррак яшьтә кыз дип уйлаган идем. Ә ул югыйсә кичкенәге бер балачага булып чыкты. Шуңа мин аны күрдем дә, гашыйк булдым да. Без шул көнне ничектер без күзгә күз карашкач та күптән таныш кеше белән күрешкән күп булды. Менә ул бит менә шул кешенең күзенә керәсең дә, ичке дөньясын нитеп аласың да, теге аңлап тоеп аласың да, һәм шуңа күрә ул Ходай Тәгаләдән биргән кеше дип уйлыйм инде мин. Ә бит барыбер дә менә психологлар раславынча да шундый фикерләр йөри, дуслар. 7 еллык кризис, фәлән еллык кризис. Сезнең тормыш яшәешендә булдымы ул кризислар? Сөйләделәр бит инде бер мәлне, аерылышлар беттеләр, хәзер канцлерда бергә күрмәсбез инде дип. Хәтта сөйләргә башларына җитә халыкның. Аптырыйм. Элек бит әле интернетта ул хәтлем түгел. Белмим. Бездән дә күп белүче кешеләр бардыр инде бу дөньяда. Без андый бер башыбызга да килгәне булмады. Күбрәк тә әйтәм, без 7 еллыкларны сизми дә калдык. Ул үтелгән ничек әйтәләр әле? 7, ничә дип әйтәләр? Ни дип? Сызыкларны 7 еллык кризис. Әйе, менә тормыш, гаилә тормышында. 7, тагын ничек бар? 12. Күрәсезме, менә без бүген 16 ел бергә, шуңа күрә без сизмибез. Сезнең 16-32-гә тәгаенләнми микән әле, чөнки сез көнне-төне бергә. Безнең игә тапкырласаң, чөнки безнең год за 2 бара, круглосуточно бергә. Шуңа күрә. Ә буламысың барыбер дә менә, берәр генә көн берегезгә башка менә ничектер ял итеп аерым торасы килгән чаклар. Килгән чак булмый, шулай туры килгән чак була. Бик сирәк, була инде. Менә әйтик, мин
студияга китем, шунда утырам, тыңлыйм, динди жырлар тыңлыйм, аларны ничектер менә шул теге. Мин бүленеп айырып утырып эшләгән вакытларым бар. Гүзәл дә ничектер менә планнар белән утырып алып, мин әйтик анда эшләр буенча чыгып китәм. Шуңа күрә барсы да теге көндә бергә түгел, но шулай да ниндидер көннәр була, ләкин теләгән чак юк. Менә туйдым инде, үзем генә булам әле дигән чаклар, мизгелләр юк. Хакимов төркеменең берсеннән-берсе чибәр, талантлы биючеләре. Хәерле кич, кызлар. Исәннәрмесез? Сез инде белүемчә, әйдәгез үзегезне таныштырып китегез әле якыннан. Сез белүемчә 3 елдан артык эшлисез бу төркемдә. Әйе, дөрес, 3 елдан артык эшлибез. Мин үзем Казаннан булам, Динара исемле кыз. Мин Чакмагыштан, мин Лиян. Якташ. Сез уникаль талант иясе, жырысыз да бийсез дип ишеттем, шулаймы? Әйе, нәкъ шулай. Мин профессиональ рәвештә бию көллиятын бетердем. Шулай ук музыка мәктәбенә бетердем. Мин үзем Алсу, Алабугадан булам. Менә матди яклап акчаны яхшы түлиләрме? Сез канәгатьме? Ул яклап, финанс яклап. Канәгать, Аллага шөкер. Канәгать. Һәм менә белүемчә, нәкъ сез бу төркемдә эшли башлаган мәлдә Гүзәл үзе дә бии башлады. Сез аны өндәдегезме? Ул үзе сезгә әйдә мин дә биим әле. Сез өйрәтәсезме гомумән аны биергә? Ничек бу хәлләр? Безгә бу сорауны сез генә бирмисез. Мы даже сами не знаем, почему это так получилось. Видимо, именно безнең белән аның биисе килеп киткәндер, мен белмим. Безнең артан тартылып микән, ул аңлата алмыйм да инде. Но, видимо, без бергә, өчебез бергә өйрәнеп, бергә бии башладык, шулай дип әйтик. Димәк, ул сезгә, сез аңа өйрәтәсезме бию күнегүләрен? Әллә сезнең белән аерым хореограф эшлиме? Безнең белән аерым хореограф эшли, а потом инде ул бездән алып, шунда сахнәдә китәбез бергә. Талантливый человек, талантлив во всем диләр. Именно Гүзәл Аскарның турындадыр бу сүзләр. Ярый, талантлы якларын сез ашлап киттегез Гүзәл Аскар кызының, әйме. Ә менә кеше буларак сез анарга үзегезгә үрнәк итеп кайсы сыйфатларын әйтеп китер идегез? Тырыш. Бер кайчанда артка чигенми, гел үз юлында, хатын-кыз булса да бер кайчанда бер нәрсәгә дә бирешми, авырмый, бик көчле һәм бик харизматичный. Гүзәл Аскаровнаның шундый бер ягы бар, ул начарлык булса да оныта, аны тиз оныта. Бары тик яхшы гамәлләр генә аның үз кыяфәтендә дә, безгә дә бик яхшы гына шулай мөрәҗәгать итә. Начар әйберне гомумән оныта тиз. Кызлар, әсәр итеп кенә әйтегез әле, Илдар белән Гүзәл еш талашалармы, әйткәләшәләрме? Сез битен Гөлбергә? Бер кайчан да ишеткәнем юк, алай талашканнарын. Әзрәк кенә шунда булбай, алар әйтеп торам, тиз оныталар алар. Җаным да бәбәем. Привет, Чулиха! Ой, гафу, Гүзәл Аскаровна. Bizda degani yomon trek, yo. Штаны кысамalla бигрәк сайысын. Да, забыла, юган идем просто. Утраган походу. Слушай, specially for you песню записал. For you, для тебя. Заценишь? Тыңлыйм. Тыңлыйбыз. Әйдә, достар, бергә поехали. Миңа эшләргә. Башка суган Bir avul kızdı idin munda tükençe. Keçir deyip jırla sittik turgançe. Günlerimizge senin doğuşun yaxşı. Әлі алып кетірмеймін сені вообще. Миллион кеше сені биттің ғой. Аларның башы сені ойбай. Ол үш баланы нешек сен өстіресің. Магазинға да барарға
Достар, рәхмәт. Монда Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов чыгыш ясаган сәхнәләрдә басып торуы, үзенчә бер энергетика, тулылану. Шундый яхшы монда менә. Уразова нәрсә үз залда да йөри әле, чәчәкләр җыя. Менә шулай дуслар, 15 ел дәврендә безнең Гүзәл Уразова хәзер үзе җырлый, үзе бии, үзе хәзер алып та бара. Хәнде залга төшеп, аралашып та ала. Шундый инде безнең Гүзәл Аскаровна. Супер ханым, супер артист, супер җырчы. Һәм без аны бик яратабыз. Сен оңайға тұрып қылып ұстайсың, еші бар демей. Жүлер, еші бұлай екенін көрейсің, а? Мен просто түгіне Черниговкаға барып келген еді. Все понятно. Сен? Нормально. Достар. Илдар, хәзер синең белән тизенә шундый бер вопрос эшләп аласы киләме? Син инде зинһар 1 минут эчендә аларга җавап бирергә тырыш, ярыймы? Син әзерме? Әзер. Әгәр дә син президент булсаң, бүгенге көндә син нәрсә үзгәртерең? Тормышларын үзгәртерем барлык кешеләрнең. Кайсы нәрсә үзгәрмә, беренче рәт нәрсә төзереңме, нәрсә анда акча биререңме? Зарплаталарын күтәререм, эшләгән кешеләргә хөрмәт белән карап, эшләгән кешеләрне тиешле дәрәҗәсендә акчалары булсын барсында. Синең өчен беренче урында Инстаграммы, контактмы? Инстаграмдыр инде хәзер. Ничек уйлыйсың, хатын-кыз белән ир-ат арасында дуслык була аламы? Дуслык була инде, булмасын. Була ала. Океанда yüzгәнең булдымы? Ау? Океанда yüzгәнең булдымы? Океанда. Океанда yüзгән юк, диңгездә бар. Менә бүген син бөтенләй бер кеше, бер тереклек булмаган утрауга сиңа китергә куштылар ди, син беренче чиратта үзең белән нәрсә алырың? Нәрсә булмаган утрауга? Тереклек булмаган утрауда менә. Нәрсә белән алырың? Бүтән нәрсәне алырың, нәрсә алып була. Анда теге бер нәрсәсез барсаң авыр бит инде. Нәрсә алып була, шуларны алырым инде. Юыну әйберләре, ашау әйберләре. Юыну, ашау, яшәү. Менә әйтәле Илдар, әйтеп киттең инде син, Гүзәл бөтен киемнәрне үзе карый, үзе сайлый, үзе түли дип әйме. Быел менә 2018 елда, үткән елда синең үзеңә алган иң кыйммәтле киемең нәрсә булды һәм ничә сум булды? Хәтерләмим, валлаһи әйтәм. Әйтә алмыйм, ничә сум икәнен дә хәтерләмим хәзер. Булган инде бер 30 мең, 40 мең тирәсе булды микән инде. Гүзәл белән сәхнәгә чыгар алдына әйткәләшкән чакларыгыз булдымы? 15 ел дәврендә берәү булса да онытылгандыр. Гел кочаклашып, үбешеп чыгабыз. Илдар, син хәзер үз-үзеңдә хөрмәт иткән 5 сыйфатны безгә әйтеп кит әле. Бәлки, ниндидер шундый сыйфат бардыр. Миндә нинди эшкә тотынсам да кулдан килә. Бер яклап әйбәт, бер яклап начар. Ни өчен дигәндә, эшли белсәң әйбәт инде ул. Ну, эшең күбәя инде. Эшлең. Шул ягын үземне хөрмәт итәм, нәрсәгә тотынсам да кулдан килә. Димәк, булдыклы, монсы беренче булды, икенчесе? Икенчесе җыр бетте. Гүзәлнең җыры бетте, миңа сәхнә чыгырга кирәк. Ярый, без әле дәвам итәрбез. Рәхмәт сиңа, Илдар.
Алкышлар бүгенге чәчәкләр инде тагы да сиңа 15 ел дәврендә иҗат итәргә көч илһам биргәндер. Шулай бит килешәсең моның белән? Килешәм. Канәгатьме үзең менә яңа гына узак җырыңны тәмамладың? Бик канәгатьмен. Мондый тамашачылар белән дә канәгать булмагач, Ходай Тәгалә миңа рәнҗир дип уйлыйм. Чөнки мондый тамашачы мин инде Уфага килгәч әйтәм, аны читләр ишетсә, әлбәттә инде әзрәк борчылып куярлар. Мин Уфаларны аеруча яратам, шуңа күрә мондый тамашачыга мин зур мең рәхмәт. Узакы программаларда бик сирәк чыгыш ясый. Элек бит сез менә теге 50-гә 50 ясый идегез. Моның сәбәпләре нәрсәдә? Син Илдарны басып китмисең үзеңнең талантың белән, чөнки ул да бит талантлы безнең. Минем басасым килми, менә әйтәләр бит, ике көчле кеше сәхнәдә ул булырга тиеш, бер-берсенә хөрмәт итеп, мәрхәмәтле булып карап һәм аңлап эшләргә тиеш. Шуңа күрә без инде моны туеп, ничә еллар бергә кулга-кул тотынышып эшлибез. Әлбәттә, Илдар үзе юл куя миңа беренче чиратта, син күбрәк җырла, синең яхшырак килеп чыга. Әлбәттә, аның тагы да яхшырак килеп чыга. Мин беренче елларда Илдарны очраткач, беренче тапкыр тыңлагач, аның инде гран-при иясе булгач, мин әлбәттә мондый тавыш иясен очраткач, мин сокланган идем. Мин аның хәтле мин җырлый алмыйм, мин булдыра алмыйм дигән идем. Бүгенге көндә инде менә ничектер Илдар да үзе ярар, менә минем халык яраткан җырларны гына җырлыйм да, калганы инде синең халык яраткан җырлар күбрәк, әйдә син күбрәк чыгыш яса дип әйтә. Шуңа күрә без инде ел сайын чамалыйбыз аны. Кайчандыр күбрәк менә бу сезонда инде Илдарның чыгышы әзрәк, чөнки ул әле безнең онытмаска кирәк, ул безнең оештыручыбыз, театрыбызның директоры. Шуңа күрә аның вазифалары күпкә күбрәк, ул монда сәхнәдә күренми, сәхнә арты тулы безнең үзебезнең сораулар, һәм инде ул барсында аңлап, хәл итеп, менә сәхнәдә дә чыгыш ясарга җитешә, һәм безнең белән шулай итеп идарә итәргә дә җитешә. Шулай итеп, хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары, Илдар Хакимов, Гүзәл Уразова, Җыр театры бүләк иткән бүгенге грандиоз концерт, аларның юбилей программалары безнең һәрбер тамашачының күңелләренә тагы да күтәренке кәеф, яхшы энергетика, матурлык бүләк итте дигән ышанычта калабыз. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезнең белән киләсе матур күңелле очрашуларыма тиклем сау булашам. Әле генә яңа гына килгән язларыбыз, дусларым, сезнең күңелләрегезгә бары тик матур хисләр, мәхәббәт, яктылык һәм сафлык бүләк итсен. Пока-пока.